هم اخر الحديث صلى الله عليه وسلم ابشروا هذا ربكم ربكم قد فتح بابا من ابواب السماء يباهي بكم الملائكه يقول انظروا الى غبادي قد قَضَوْا فريده وهم ينتظرون اخرى سينغس سينغس بوسدن ربغز Көп ҡапҡаларың ашыҡан, һәм фаршталар ҡаршында Сизне маҡтап, минем ҡулларыма ҡарағыҙ. Алар фарҙ намаҙын тәмамладылар, һәм һәҙер киләсе намазны күтәләр ди. Яғни Аллаһ ғаләмләрнең Роббысы, күп ҡапҡаларым ашып, гүнәхсҙ, гүнәхсҙ махлуҡтары, фәришталар ҡаршында өзинең Узынын кулларын, ягъни кишләрне мактап иска ала. Нинд кишләрне? Кимнәр? Бер намаз беткәннән соң, бер намазны җәмәгать белән мәчтә укыгандан соң, икенче намазны шушы мәчтән чыкмыйча көтеп утырган куллары турында. Көтеп утырган кишләр турында Аллаһ фәриштәләр каршында мактап иска ала.